Бәйрәм уңайыннан булачак чаралар, нинди икән алар? Иң саллысы һәм милләт язмышындагы торган мәсьәләләрне күтәрү, алда торган бурычларны билгеләү, шишу юлларын табу мәсьәләсендә әлбәттә Бөтен Татар Конгрессының 8-нче съезды ул инде аерым бер майдан дип әйтер идем. Чит илләрдән генә дә 250 делегат һәм шәрәфле кунаклар катнаша, 36 илдән. Бу нәрсә турында әйтә? Әлбәттә, бу халкыбызның бердәмлеге турында сөйли. Сез әле Бөтендөнья Татар Конгрессының тарихын чагылдырган китап чыгару турында да сүзләр йөри икән. Бу чыннан да шулаймы? Чынлыкта да тарихта үзенең тирән изен калдырырлык бер китап булачак. Бүгенге максат әлбәттә безнең барлык шушы милли хәрәкәтне туктатмыйча алга сөреп яшь буынга тапшыру, җиткерү. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Бөтендөнья Татар Конгрессы милли мәдәни мирасыбызны торгызу һәм саклау буенча саллы эшләр башкара. Шушы көннәрдә оешма үзенең 30 еллыгын билгеләп үтә. Әлеге күркәм дата уңаеннан бездә бүген кунакта Бөтендөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Шакиров Данис Фәнис улы. Хәерле көн, исәнмесез, хуш килдегез. Хәерле көннәр барыбызга да. Сезне күрүебезгә без бик шатбыз. Вакыт табып тапшыруыбызга килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт. Әйдәгез әле әңгәмәбезне башлар алдыннан башта сюжет карап үтик. Ул инде сезнең хакта кыска гына белешмә булыр. Игътибар экранга. Бөтендөнья Татар Конгрессы Милли шура рәисенең беренче урынбасары. Бөтендөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Шакиров Данис Фәнис улы Татарстанның Менделеевск районында туып үскән. КФУда филология белгечлеге буенча белем ала ул. Аннары укуын аспирантурада дәвам итә. Филология фәннәре кандидатлыгына диссертация яклый. Бөтендөнья Татар Конгрессында студент чагыннан эшли. Башта башкарма комитетында әйдәп баручы референт, Конгресстың Татарстандагы җирле оешмалары белән эшләү бүлеге җитәкчесе вазифаларын башкара. Узакламый башкарма комитетының җитәкче урынбасары булып билгеләнә. 2020 елның сентябреннән Бөтендөнья Татар Конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе булып хезмәт куя. Данис әфәнде мәдәният өлкәсендәге казанышлары өчен күкрәк билгесе белән дә бүләкләнгән. Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәре исеменә дә лаек булган. Бу гаҗәп тә түгел. Аның милләтебез яшь буын үсеше өчен керткән өлеше билгеләп бетергесез зур һәм әһәмиятле. Әйтеп үткәнемчә, август айында Бөтендөнья Татар Конгрессы үзенең бәйрәмен билгеләп үтә. 30 еллыгын дип әйтик. Хәзерге вакытта ниләр белән шөгыльләнәсез? Бәйрәм уңаеннан булачак чаралар, нинди икән алар? Чынлыкта да август айында әлбәттә бу чараларны мин бәйрәм генә дип атамас идем. Беренчедән ул 5 елга бер узатырган Зур бәйрәм шулай бит. Зур чара, ул татар дөньясындагы чара, ул Татарстан кысалары белән генә шикләнми. Чөнки татар дөньясы ул Татарстаннан читтә яшәүче милләттәшләр белән киң колачлылык белән, киң кырлылык белән әлбәттә тасвирлана. Бөтендөнья Татар Конгрессының 8-нче съезды. Һәм 5 елга бер булу сәбәпле һәрбер съезд инде ул шушы түгәрәк дата белән бәйле. Быелгы әлбәттә Бөтендөнья Татар Конгрессының 30 еллыгын каршылаган вакытта без чараларны әлбәттә төп чарасы буларак ул Бөтендөнья Татар Конгрессының 8-нче съезды һәм ел дәвамында шушы Бөтендөнья Татар Конгрессының 30 еллыгы белән бәйле булган чараларыбыз, проектларыбыз, җыеннарыбыз, форумнарыбыз һәм инде әлбәттә шушы чаралар арасында әлбәттә иң саллысы һәм милләт язмышындагы торган мәсьәләләрне күтәрү, алда торган бурычларны билгеләү, шишу юлларын табу мәсьәләсендә әлбәттә Бөтендөнья Татар Конгрессының 8-нче съезды ул инде аерым бер майдан дип әйтер идем. Бүгенге көндә без 1000 кеше делегатлар һәм шәрәфле кунаклар. Мин аерым делегатларны асызыклар идем, чөнки Бөтендөнья Татар Конгрессының уставы нигезендә алар 3 ай алдан һәрберсе үзләренең төбәкләрдә татар оешмалары тарафыннан сайланыла. Һәм инде ел башыннан ук менә Бөтендөнья Татар Конгрессының 30 елы дигәндә, 8-нче съезд дигәндә инде әзерлек безнең узган елдан ук башланды. Һәм
иң мөһиме менә шушы 4 көн программа турында әйткән вакытта, беренче көн инде әлбәттә ул безнең килү көне теркәү һәм без пишән базары яңа менә шу татар мәдәниятен, шәһәр мәдәниятен күрсәтү форматында аерым барыбыз да без пишән базары яхут яңа кисек баш әсәрен беләбез. Менә шушы яңа форматта татар шәһәр мәдәниятен күрсәтү максатыннан без инде делегатларыбызны, шәрәфле кунакларыбызны пишән базарына алып барачакбыз. 31 июль көнне барлык делегатлар һәм шәрәфле кунаклар безнең Булгар җирлегенә алып барылачак. Барыбызга да мәгълүм булганча, безнең быел бик тарихи вакыйгалар, алар инде менә ел дәвамында төп чаралар аның май аенда узды. Идел Булгарстанда рәсми рәвештә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы. Әлбәттә, бу тарихи елны, әгәр дә без делегатларыбызны, шәрәфле кунакларыбызны Булгар җирлегеннән читләштерсәк дөрес түгел, ул безнең рухи үзәгебез һәм менә уздырылган 1100 делегат катнашындагы бөтен Россия күләмендәге татар дин әһелләре җыйыны без аны май айында уздырдык. Әлбәттә, аның төп мәсьәләсе дә бер майданга барлык татар дин әһелләрен туплау, безнең дини лидерларыбызны бер майданга туплау. Без бөтен татар конгрессын аны оештыра алды һәм барлык делегатлар һәм шәрәфле кунакларны 1000 кешене без барысын да 31 июль көне Булгарга алып барачакбыз. Бергә делегатлар белән шәрәфле кунаклар белән шушы изге җиребездә, Булгар җирлегендә дуга кылу гына да үзе бер рухи азык булып торачак безнең делегатлар, шәрәфле кунаклар өчен. Әлбәттә, анда аерым бер программада билгеләнгән. Һәм без 1 июль көнне барлык делегатларыбызны, шәрәфле кунакларыбызны безнең 2 көн дәвамында, берсе һәм 2 август төп чаралар Казан Экспо үзәгендә узачак. Әлбәттә, иң зур биналарның булу сәбәпле без менә шушы бик заманча шушы бинаны майданны сайладык һәм 1 июль көнне без бөтен татар конгрессының 8-нче съездын рәсми рәвештә ачып җибәрәбез. Ачып җибәргәнчә хәтлендә әлбәттә безнең дискуссион майданчыклар эшләп киләчәк, 7 дискуссион майданчыклар. Барлык дискуссион майданчыклар безнең татар оешмалары тарафыннан, татар интеллигенциясе, министрлыклар, гомумән менә киңәшле таркалмас. Барлык программа ул 1-2 кеше тарафыннан гына эшләнеп расланмый. Ул башта менә шу ел дәвамында аерым бер фикер сөрешләре белән, фикрияләре белән, төрле милли җәмәгатьчелекнең фикере бар, татар интеллигенциясының фикере бар, дәүләт структураларының фикерләре бар. Без милли шушы җәмәгатьчелек белән дәүләт арасындагы бер күпер салучы оешма буларак, әлбәттә, барлык фикерләрне туплап, менә бүгенге көндә 7 дискуссион майданчыкка тукталдык. Әлбәттә, алар барысы да бик бүгенге көндә актуаль мәсьәләләрне ачып бирердәй һәм аның мәсьәлә бит ачып бирүдә салдагына түгел, аның бит чишү юллары булырга тиеш бүгенге көндә. Ниндидер бер проблема күтәрелә икән, без аны бер фикергә килеп, аның чишү юлларын табабыз. Бүгенге көндә татар дөньясының андый потенциалы бар, чынлыкта да. Һәм безнең ул көнне шулай ук Илхам Шакиров исемдәге символик мәгънәгә ия ул бүгенге көндә исем. Безнең концертлар залында бөтен татар конгрессының 30 еллыгына бәйле мәдәни чарабыз узачак. Менә бит ни кадәр чара көтелә. Һәм 2 август көнне без әлбәттә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов катнашында безнең барлык гомумән федераль үзәктән дә кунакларыбыз, безнең беренче президентыбыз Дәүләт киңәшчесе Митимер Шәриф Шәймиев катнашында менә кунакларның килүе көтелә. Һәм мин кунаклар да димәс идем, алар барысы да шушы милләт язмышына бәйле булган саллы шәнлек алып барган. Без бердән бер йодрык булып бүгенге көндә эшли алабыз икән һәм 1100 делегат һәм шәрәфле кунак, ул бит илебезнең 77 төбәгеннән һәм 36 чит илдән. Сез бит барыгыз да бүгенге көндә илдә барган шушы сәяси вазгыятьләрне сизеп торасыз. Бу илдә генә түгел, дөнья күләм барган. Менә чит илләргә бигрәк тә әйтүем. Шуңа да карамастан безнең татар булган татар халкы бернинди санкцияларга, бернинди менә шушы вазгыятьләргә карамастан
Бүтүн татар конgressының 8-нче съездында катнаша. Безнең чит илләрдән генә дә 250 делегат һәм шәрәфле кунаклар катнаша. 36 илдән. Бу нәрсә турында әйтә? Әлбәттә, бу халкыбызның бердәмлеге турында сөйли. Без менә пленар утырышка хәтле дискуссион майданчыкларда барган вакытта да Бүтүн татар конgressының 30 еллыгына бәйле үзебезнең проектларыбызга, ул проект чараларына дип әйтеп булмый, аларның һәрберсе хәрәкәтне барлыкка китерүче проектларыбыз. Менә мин бәйнә-бәйнә һәрберсен әйтә алам. Менә шунларны чагылдырган безнең айрым күргәзмәдә оештырылачак. Менә айрым тукталасым килә. Әлбәттә, ул Бүтүн татар конgressының 30 еллыгы дигән вакытта безнең төп таяныч, төп терәк ул безнең милли лидерларыбыз, милли оешмаларыбыз. Шуны аңларга кирәк, алар бит барысы да иҗтимагый хәрәкәтне булдыручылар. Иҗтимагый аларның күңелләрендә, җаннарында, тәннәрендә булмаса, милләт эшендә эшләп булмый. Ул мин һәрвакыт әйтеп киләм, милләткә хезмәт итү ул яшәү рәвеше. Менә шуның белән янып киеп йөргән кешеләребез, безнең милли лидерларыбыз катнашында узачак бу съезд. Әлбәттә, бу санда җитми. Татар дөньясын туплар өчен без меңләгән кешеләребезне җыя алабыз. Шул ук вакытта безгә менә шушы съезд кысаларында менә саллылыкны югалтмыйча, төп фикерләр белән алга сөреп, резолюцияны да кабул итү зарур һәм аның шишу юллары да бар. Безнең менә төп чаралар дигән вакытта мин шуны аермасызлыклар идем. Безнең һәрбер җыеннарыбыз, форумнарыбыз 1000 кешедән дә аз түгел. Әлбәттә, 20-нче елда мин ТАССРның 100 еллыгын билгеләп узу, ул символик мәгънәгә ия булучы чара, чөнки дәүләтчелек символы дип атыйм мин аны. Курыкмыйча әйтә алам ул сүзне. Без бүгенге көндә 100 еллыкны шулай билгеләп уза алдык икән, шул дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдә без бүгенге көндә дәүләтчелек төшенчәсендә бүгенге көндә айрым ассызыкларга була. Әлбәттә, шул елны тарихи вакыйга буларак без татарның гамәл стратегиясын кабул иттек. Милләт җыенында без айрым бер җыен уздырдык, милләт җыены. Шунда барлык халкыбыз тарафыннан, оешмалар тарафыннан татарның гамәл стратегиясын кабул иттек. Бу стратегик документ, аның бүгенге көндә юнәлешләре билгеләнгән. Шушы юнәлешләре нигезендә без инде бүгенге көндә ул эшне алып барабыз һәм бүгенге көндә әгәрдә 80 төбәктә илебезнең һәм 45 чит илдә 500-гә якын 469 татар оешмасы бар. Аларның барысына Бүтүн татар конгрессы бер йодрыкка туплый алган икән. Бу әлбәттә халкыбызның бердәмлеге турында сөйли. Менә аннан соң бит әле сез кайбер чараларны санап үттегез. Аннан соң миңа бер мәгълүмат та килеп ишетелде. Сез әле Бүтүн дөнья татар конгрессының тарихын чагылдырган китап чыгару турында да сүзләр йөри икән. Бу чыннан да шулаймы? Чыннан да шулай. Без 25 еллыкка инде 5 ел элек съездда айрым китап бастырдык, китап-альбом форматында. Монда инде иң әһәмиятле проектлар көтеләчәктер. Хәзер бүгенге көндә без шундый юлны сайладык. Бүтүн татар конgressының 30 еллыгына чыккан китап әлбәттә безнең съездны да чагылдырырга тиеш. Чөнки Бүтүн татар конgressының 30 еллыгына бәйле китап була икән, аны съезддан күз алу мөмкин түгел. Шул сәбәпле без менә ноябрь азагында әле безнең Бүтүн татар конгрессының киңәйтелгән утырышы да узачак. Без менә шунда ел азагында барлык милли оешмаларыбызга, җәмәгатьчелеккә тарата алырдай бик саллы китап әзерләнә һәм шушы китапка әлбәттә безнең Бүтүн татар конгрессының 8-нче съездының мәгълүматлары да, тупланмалары да һәм алай гына да түгел, съездга килә алган безнең милли лидерларыбызның, гомумән дөнья күләм татарны таныткан шәхесләрнең истәлек хатирәләре, интервьюлары да айрым чагылыш табачак. Бүгенге көндә ул чынлыкта да тарихта үзенең тирән изен калдырырлык бер китап булачак. Әлбәттә, без тарих, хәтер дибез, бер чыган мәсьәләләрдә шактый бар. Без аларга барыбер Димәк, алар да яктыртылачак. Алар да яктыртылачак. Фикер ияләренең менә мин шундый бүгенге көндә тенденция күзәтәм. Безгә яшь буынны тәрбияләү мәсьәләсен ул башкача ясалыкта куярга кирәк. Без ул мәсьәлә буенча да сөйләшәбез. Без шундый таләп куйдык, делегатларыбызның 30% яшьләр булырга тиеш дип. Сайланган делегатларның.
Чөнки билгеле bir буын бүгінгі күнде урта буын, улы буын вәкилләре, алар һәр вакыт, һәр даим аларның күңелләрендә, жаннарында, тәннәрендә ул. Алар иҗтимагый хәрәкәтне булдыручылар, милли хәрәкәтне булдыручылар. Мин сезгә шуны әйтәм, 92 елга хәтле үк милли хәрәкәт оештырылды. 89 елларда да, 90 елларда да, менә шушы милли күтәрелеш чорында Бөтен татар конгрессы 92 елда оештырылды. Аңа хәтле дә безнең татар җәмәгатьчелеге, милли хәрәкәтне булдыручылар бүгенге көндә ул эшне оештыручылар булды. Без аларны да искә төшерәчәкбез. Безнең тарих күпкә тирәнрәк, безнең милли хәрәкәтнең тарихы күпкә тирәнрәк. Без үзебезнең менә шушы китапта да аны аерым чалдырачакбыз. Һәм бүгенге максат әлбәттә безнең барлык шушы милли хәрәкәтне туктатмыйча алга сөреп яшь буынга тапшыру җиткерү. Мин үзем, әгәр дә менә шушы эшкә билгеләнгәнмен икән, шушы вазифада үземдә дә күңелемдә шул максатны һәр вакыт тоеп аңлап эшлим. Билгеле bir буын, әлбәттә без бик рәхмәтле үзебезнең остазларыбызга, оешма җитәкчеләренә, ләкин алар тирәсендә хәзер инде тупларга менә шушы алмашны туплый белү кирәк. Ул бик зур осталык. Бүгенге көндә алмаш әзерләү мәсьәләсе. Әгәр дә менә һәрбер шушы хәрәкәтне булдыручылар, яшь татар яшьләрен бу мәсьәләгә җәлеп итү. Ни өчен без беренче көнне съездның печән базары форматына күчтек. Безгә менә бу милли хәрәкәткә яшьләрне тарту мөһим. Яшьләрне бүгенге көндә сезнең тарихың, синең буының, синең әби бабаң татар, татар дип кенә бүгенге көндә ул сүзләр белән генә кызыксындырып, ул уйланачак, ләкин безгә бит гамәле дә кирәк. Гамәл дәрәҗәсенә җиткерү өчен әлбәттә без башка суларны бүгенге көндә кулланабыз һәм президентыбызга Арсен Нургалиевич Миңнехановка бик зур рәхмәт, чөнки бүгенге көндә нинди генә проект белән мөрәҗәгать иткән чорда да без һәр вакыт уңай җавап кына табабыз. Менә бүгенге көндә ел дәвамында узатырган проектларыбыз, Бөтен татар яшьләре форумын дип әйтәбез икән, менә аның фикерләре әле яңгырар Ленариның ел дәвамында узатырган безнең Бөтен Россия төбәк тарихын өйрәнүчеләр җәмгыяте, Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыйны, Татарстанның кешеклек хезмәттәшләре, Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы, Бөтен Россия татар дин әһелләре җыйны, бөтен дөнья күләмендәге, Россия күләмендәге татар тел әдәбияты укытучылары, съездлары, менә барысы да ел дәвамында узатырган әлеге проектларны, алар менә бу катламнарны аерым юнәлештә алып барган хәлләрне бер майданга туплый. Без алар аркылы ул эшне җәелдерәбез. Алар аркылы ул хәрәкәтне барлыкка китерәбез. Мин һәр вакыт әйтәм, һәрбер чара, проект ул хәрәкәт. Аның шаукымы, аның әле хәрәкәте бик дәвамлы. Менә еллар дәвамында без бер делегатларыбызга да, шәрәфле кунакларыбызга да юл чыгымнарын түләмибез. Сез күз алдына китерегез. Һәрберсе үзләре, аларның карашлары Татарстанга, Казанга төбәлгән. Алар Казанга тартылалар, Татарстанга тартыла. Бу безнең аерым программа бар Бөтен татар конгрессының югары уку йортларына укыту мәсьәләсе. Безнең Кытайдан 100дән артык студентларны, балаларыбызны укыту, аларның кайберәүләрендә гаиләләрен корып, үзләренең кем эшмәкәр булып китте, кем IT белгечлектә, кем аерым татар теле әдәбияты юнәлешендә хәзер эш алып бара. Ул шулай зур хәрәкәт, зур эш. Ел дәвамында безнең шул ук халыкара җәлил укулары дигән чараларны, татарча, мин татарча сөйләшәм, мин татарча диктант, 1 миллионнан артык. Ул менә ул проектлар әлбәттә аларны тиешенчә яктырту мәсьәләсе ул бер, ләкин алар хәрәкәтне барлыкка китерә. Ел дәвамындагы без халыкны бер майданга тупларга тиешбез. Һәм бүген дә менә делегатлар, шәрәфле кунаклар дигән вакытта бик күп төбәкләрдән, чит илләрдән шалтыратулар, безнең дә кертә алмассыз микән, безнең дә керәсебез килә, шушы съезд катнашына, ләкин саннар шикле һәм делегатлар алар сайланыла. Һәрбер төбәктә, һәрбер җирлектә мин аерым барыбер менә мәдәни агарту шушы тапшыру икән әйтеп узасым килә Сабан туйларыбызны. Сабан туйлар әлбәттә менә безнең хәзер җәйге чор,
Ул барыбер ничек теләсәң дә теләмәсәң дә Сабантуйлар белән һәрвакыт күз аллана һәм ел дәвамында менә безнең әзерлек барган да нәтиҗәсен инде әлбәттә без менә Ульяндагы федераль Сабантуебызда, Бөтен Россия татар авыллары Сабантуе Мордовия Республикасы Әләмберә районының Аксун авылында. Әле күптән түгел генә булып бетте. Күптән түгел генә булыбызды. Безнең яңа проектыбыз Шахтерлар Сабантуе, халыкара Шахтерлар Сабантуе, ул Кузбасста инде 2 ел дәвамында узган, яны Кемеровда, быел ул Новокузнецк шәһәрендә узды. Һәм безнең шулай ук менә киләсе безнең Көньяк Сабантуе да бар, Ерак Көнчыгыш Сабантуе. Бүгенге көндә 388 Сабантуйга без 56 төбәккә һәм 35 илгә татар артистларын, муниципаль районнарны, иҗат коллективларын, шул вакытта президентыбыз Рөстәм Миңнеханович Миңнехановның сәламләвен җиткерүче рәсми затларыбызны һәрвакыт җибәреп, шушы эшне оештырып киләбез. Киләсе елга шулай ук Идел буе Сабантуе да узачак Түбән Новгородта, Түбән Новгород өлкәсендә. Менә бәйнә һәрбер шушы Аларның инде белүемчә төгәл көннәре дә билгеле. Киләсе елларга шулай ук инде безнең хәзер президентыбызга тәкъдим буларак біз аны керттек. Без инде аңарга әзерлекне башлап җибәрдек. Данис әфәнде, менә сезнең белән Печән базары фестивале якынлаша дип әйтеп уздык. Хәзер әйдәгез шул хакта сюжетта карап үтик әле. Игътибар экранга. Габдулла Тукай әсәрләренә кергән Печән базары тиздән кабат гөрләячәк. Быел фестиваль Кабан күленең яры буенда 30 июль көнне узачак. Быел безнең 500-гә якын заявка килде катнашучылар. Әгәр дә инде без 10 ел элек үзебез һәрберсен шалтыратып, әйдәгез менә татар кубиклары ясыйсыз балалар өчен, менә ниндидер мәтрүшкәле татар чәен этикетка белән чыгарасыз. Әйдәгез без сезгә ярдәм итәбез, шундый мәйданчык бирәбез дип үзебез эзләп утырсак, хәзер инде ничек үпкәләтмичә дизайнер иң лаеклы дип әйтикме инде, шул иң татарча продукцияле кешеләрне инде калдырырга шундый дәрәҗәгә җиттек. Печән базары татар дизайны һәм шәһәр мәдәниятен берләштергән зур чара. Быел ул ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуына һәм Татарстандагы цифрлаштыру елына багышланачак. Ярминкәдән кала ел сайын бездә бар тагын интеллектуаль белем бирү мәйданчыгы, лекторий дип атала. Ачык университет проекты кысаларында шулай ук безнең анда лекциялар оештырылачак. Лекцияларның берсе менә татарлар кабул иткән 4 төрле ислам дип тә әйтеп була, 4 кыйса лекторий өлешенә дә инде чакырып каласым килә. Ул ачык форматта дискуссия, сорау-җавап буларак барачак. Шулай ук менә безнең быел хәзер яңа мәчет төзелер өчен таш салынды бит инде. Шулай ук без аны дискуссияга яшьләр арасына чыгарабыз, гомумән җәмгыятькә заманча мәчет нинди булырга тиеш темасында ачырга тырышырбыз бергәләп. Печән базарының быел да югары дәрәҗәдә үтәчәгенә шикләр юк. Ул озын-озак еллар татар яшьләре һәм һөнәрчеләрен берләштерүче күркәм бер мәйданчык булып хезмәт итсен иде. Танис Фәнисович, ни кызганыч, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Сезгә катлаулы эшегездә зурдан-зур уңышлар телибез, яңадан яңа проектлар һәм әлбәттә инде үсеш теләп калабыз. Милләттәшләребезгә әйтер сүзләрегез булса, рәхим итеп җиткерә аласыз. Татар дөньясында шундый гыйбарә бар, хәрәкәттә бәрәкәт. Менә бу хәрәкәт тукталмасын. Һәрвакыт хәрәкәттә булыйк. Без 2020 елда Бөтен татар конгрессының шундый шигарын игълан иткән идек. Без бергә, безнең көч бердәмлектә. Менә бу шигар белән һәрберебез үзенең күңелендә йөртеп, бергә булып, бердәм булып, үзебезнең милләт эшләрен алга сөрергә язсын. Ә милләткә хезмәт итү ул яшәү рәвеше булырга тиеш. Амин. Мин халкыма рәхмәтле. Мин бүгенге көндә менә бу вазифаны үти алуыма, язмышыма әлбәттә әти-әнисенең тәрбиясе. Менә милләтебезнең шундый бик көчле булган егетләре, кызлары белән булу белән горурланып, бу эшне алга сөреп барам. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт бәйрәмегез белән. Сау булышабыз. Сау булыгыз. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булышам. Очрашуларга кадәр.